TMTV. Сәлам, дуслар! Менә инде кышның беренче аена да аяк бастык. Декабрь безгә нинди яңалыклар алып килгәндер, хәзер белербез. Татмус ТВ каналында шоу без һәм мин Ленар Гыйләҗев. Татар эстрадасының артистлары яңадан-яңа үрләрне яулауны дәвам итә. Кем Америкада, кем Төркиядә чыгыш ясап, концертлар куя. Рамил Әйметдинов та читтә калмаган, шушы көннәрдә ул Кытайның башкаласына барып, җырлап кайтты. Видеода күргәнегезчә, Рамил ниндидер конференциядә булган. Күрәсең, Рамилне танып алып, җырлатырга да булганнар. Менә шулай ул, безнекеләрне бел, татарлар, алга! Исәнмесез, әйе, мин э, Кытайда булып кайттым. Э, биредә зур бизнес-форум үткәрелде. Дөньяның бизнесменнары җыелган урынга мине Татарстан вәкиле буларак җырларга чакырдылар. Татарстан данын шундый масштабта яклавыма мин бик шат. Эстрадабызның тагын бер танылган кешесе бүгенге көндә Кытайда. Татар радиосының баш мөхәррире, алып баручы Айваз Садыров ширбәт аен үткәрү белән шөгыльләнә. Тормыш иптәше Алинә белән алар Ханьян утрауларына киткән. Берничә көн Айваз социаль челтәрләрдән югалып торган иде. Баксаң, Кытайга бару озакка киткән. 10 сәгать самолетта барганнан соң ул элемтәгә чыкты. Тизрәк инстаграмына кереп, фото һәм видеоларын карап чыгыгыз. Татар җыры фестивале быел зур юбилеен үткәрергә әзерләнә. Әлеге масштаблы чараның 20 еллыгы якынлаша. 21 декабрь көнне Пирамида күңел ачу үзәгендә узачак әлеге грандиоз тамашага санаулы билетлар гына калып бара. Популяр җырчылар сезне түземсезлек белән көтә. Килегез, әлеге тарихи вакыйганы үз күзләрегез белән күрегез. Казанда узачак Татар җыры фестиваленә әзерләнүләр дәвам итсә дә, әлеге масштаблы тамаша зур шәһәрләр буенча йөри. 7 декабрь көнне Уфада Татар җыры шулай ук гөрләп узар дип көтелә. Ә менә 24 ноябрь көнне җырчылар Мәскәү Кремль сараен шаккаттырды. Концерттан кызыклы вакыйгаларны бергәләп карап үтик. Җырчылар хәзер файдалы ризыклар гына ашый. Спорт белән шөгыльләнә, ябыга, йөгерә, төрле марафоннар уздыра. Чираттагы артистыбыз да читтә калмаган. Төгәлрәк әйтсәк, Филүс Каһиров та хәзер әлеге рәтләрдә. Ул тормыш иптәше Эльмира белән яңа марафонга старт бирде. 100 көн планкада тору, аның файдасы турында да, ничек дөрес итеп ясау турында да җырчының Инстаграм сәхифәсеннән карап белергә мөмкин. Байбулат яшь җырчы Айдар Рәкыйпов белән кызыклы репортаж әзерләгән бит әле. Карыйбызмы? Сәлам сезгә, дускайлар! Урамда бик нык салкынайтты, э, төрле вируслар да йөри башлады диләр. Шуңа күрә инде әлеге вируслардан сакланыр өчен нишләргә кирәк? Э, дөрес, төрле-төрле витаминнар, җиләк-җимешләр ашарга кирәк. Бүген без э, шундый кибеткә килдек. Үзегез күреп торасыз, сухофрукты складында бүген безнең җиләк-җимеш сатучысы булып танылган җырчы Айдар Рәкыйпов булыр. Дуслар, без Тихорецкая 26А адресы буенча урнашкан менә шундый э, җиләк-җимеш складында. Айдар Ракипов килеп җитте. Айдар, ничек хәлләр? Сәлам, Аллага шөкер, яхшы. Э, менә кара, синең моңа хәтле, син бит инде җырчы буларак күп, күпләр күпләр сине беләләр, димме? Җиләк-җимеш сатканың бармы синең? Юк, хәзер менә аңлавым буенча хә җиләк-җимеш сатабыз инде. Ә тагын теге сату-алу өлкәсендә нинди практикаң бармы берәр нинди? Акча эшли беләм, беләм инде болай. Акча эшли беләсеңме? Шутлый да беләм, эшли дә беләм, Аллага шөкер. Барысын да. Әйбәт. Ә менә э, бала чакта кем булырга хыяллана идең? Э, җырчыдыр инде, әлбәттә. Хыялыңа, хыялың чынга ашты. Хыялым чынга ашып килә. Ашып килә. Ә, алайса хәзер бәлки син теге төшеңдә күргәнсеңдер, э, җиләк-җимеш сатучысы булып үзеңне, име? Менә шушы төштәге хыялыңны хәзер чынга ашырып карыйбыз. Э, син әзерме? Әзер, әлбәттә. Әле сиңа күчтәнәчкә э, берәр кило җимеш тә бирәбез диделәр. Берәр килограмм һәрбер җимештән. Һәрбер җидән. Син мишәрме? Юк, нишләп? Мишәргә ошагансың. Нәфсең көчле малай. Ярар, башлыйбыз. Сез дә бездән аерылмагыз. Менә кислый, тәмле. Кайсы кайсы күбрәк ошады? Исе белән ничек э, белдең син аны кайсы үзең ошаганы? Иснәп кара әле менә кислый. Тегесе менә сладкий. Монсымы? Сиңа иснәү буенча мастер-класслар ачарга кирәк бу. Әйдә менә монысын тутырып карыйсыңмы пакетка? Әй, менә, менә пакет. Мәсәлән, на глаз, э, теге русча әйтмешли, на глаз кына можешь определить, күзгә карап кына менә теге. Мәсәлән, миңа кирәк 2 килограмм җимеш. Әйдә менә просто э, карап кына. Булыр микән, дөрес булыр микән? Без авыл җегетләре барысын да булдырабыз. Алуы авырракмы? Нәрсәгә алырга? Юк, ничә бар без. Кырыйдан гына авырсамандыр ул. Менә әгәр дә мәсәлән син сатучы димме, монда хәзер безнең э, берәр э, сатып алучы килергә мөмкин, берәр оптовик та килергә мөмкин, димме? Э, син ничек аларны киңәш итә аласың? Менә мәсәлән, монысы шундый күрәгә, монысы мондый күрәгә. Берәр ничек теге аермаларын беләсеңме? Беләм инде, менә монысы кислый, монысы кислый. Тегендә кислый, сладкий. Кайсы без косточки? Менә без косточка. С косточкой? Не, юк, син әзрәк үзең дә күрәсеңдер инде. Юк, с косточки икән, менә монысымы? Косточка белән. Монда, монда бит мин сатып алучы, я, янәсе, я шуңа күрә сорыйм. Ә, монысы с косточкой менә. Сөякле буламы ул татарча? Сөякле була, кылчыклы буладыр инде. Әй, ә, ничә килограмм булды монда? Әллә үлчәп карыйк, ә? Бер. Синеңчә 2 килограмм булдымы әле юкмы? Нихә беләбез, ха. Әйдә. Әйдә, әйдә, әйдә. Әйе. 1 килограмм да 200 грамм булган. Айдарның. Җитә, җитә, нормально. Һәм тагын беләсеңме, берәр төрле чикләвек кирәк иде миңа. Хөрмәтле дуслар, тамашачылар, менә чикләвекләрнең мондые бар, менә әрчелгәне уже. Э, с косточки бар, русча әйтмешли. Шуңа күрә килегез, монда бик тә күп. Килешәсең. Исәнмесез. Керегез әйдә. Кая киттегез? Керегез, ха, бушка бирәм. Апа. Качты апа. Синнән курыктылар ахыры. Җитә, шушы, шушы әйбер җитә. Менә тагын үлчәп карасаң, күпмегә чыгачак менә бу? Так, бу 635 була. 635. Миңа э, монда теге э, полный комплект булсын өчен сиңа беләсеңме нәрсә кирәк тагын? Менә шундый шакмаклы түбәтәй булса, үзбәк түбәтәе. Үтергән дә бетергән инде. Юк бит ул. Юк, андый бер андый киеп караган бармы? Киеп караган юк инде, татардан ерак киткән юк әле. Ә, ну, алга таба бәлки булыр. Ә, үзеңә берәр нәрсә кирәкме? Ә, үзеңә тотырасыңмы? Монсы, монсы миңа, монсы сиңамы? Саумысыз. Исәнмесез, саумысыз. Аллага шөкер. Миңа сердечный әйбәт йөрәккә файдалы җимеш кирәк иде. Кайсы берсе ул? Карарак диделәр үзләре. Ә, Карарак менә инде болары чәйгә бара. Салсага чәйгә әйбәт. Ә, Менә сердечные йөрәккә йөрәккә файдалы. Менә монысы төшле, әйе, монысы төшсезе. Сезгә монысы бит Төшсесе кирәк, чәйгә төшсеземе? Исегез китмәдеме, ни өчен җырчы егет монда җимеш сатучы булып эшли дип? Хыяллангандыр инде шулай, бер эшләп карыйм дигәндер бәлки. Бәлки, әйе, бәлки. Ничек, җитәме? Э, берәр кило булса җитә. Җитә, җитә. Син, Айдар, сатучы буларак тагын калган әйберләрне дә тәкъдим итсәң була, теге выручка күбрәк бара бит. Мине андый нәрсәгә өйрәтмәделәр шул тормыш. Әйдә үзем өйрәтәм менә теге. Менә йөзем кирәк түгелме дигән бу. Ә, йөзем кирәк түгелме сезгә? Ә йөзем гөбәдиягә кирәк шул. Ат, күрдеңме? Монсын алып куйдык. Үземә дип алган чикләвекләрем бар иде, анысын да сатып җибәрәсең инде. Ә инде, үзең әйттең бит, сатырга кирәк дип. 158. Ә шуны кушып барасың име нидә калькуляторда? Барысы да 6700 була. Бик яхшы. Күпме күпмегә булды? Син бигрәк рәхәт яшәсең килә бит. 400 бирсәгез җитә. 400, 400. Шулай итеп, дуслар, э, Тихорецкая 26А адресы буенча урнашкан 32 складка килегез. Бәлки Айдар Рәкыйповны да монда очратырсыз, шулаймы? Бәлки. Хәзер Айдар берәр үзе теләгән җимешне ала да, э, без инде алга таба сәяхәтебезне дәвам итәбез, яме? Юк инде алга теге нинди җимеш ошый дип, ниндине салып бирәләр, мин шуны алам. Сатып алам инде, бушка түгел әлбәттә. Әй, Әлбәттә, әлбәттә. Э, Әйдәгез, сез дә бездән аерылмагыз, яме? Айдар, менә хәзер инде рәхәтләнеп бераз гына сөйләшеп алыйк. Э, Бик яхшы эш башкардың бүген, шулай бит. Э, Менә гомумән алганда ниләр майтарып йөрисең соңгы араларда, ниләр белән шөгыльләнәсең? Соңгы арада инде без үземнең үземнең тәүге концертка әзерләнәбез, көне төне төшерәбез, йөгерәбез, җырлар өстендә эшлибез, костюмнар өстендә эшлибез. Бик тә дөресен әйткәндә вакыт та юк. Менә инде әйтәсем килә, рәхмәт шушындый матур көнне TMTV тапшыруына чакырганыгыз өчен. Инде без бу көнне көтеп алдык, килдек. Хәзер инде без китәбез концертка, төнлә чыгабыз Уфага, шуңа күрә эшләр Аллага шөкер күп. Айны инде, әйме? Айны, Аллага шөкер, барысы да яхшы. Менә концертларың дигәннән, э, шул концертларны башлап җибәрергә нәрсә этәргеч булды яки инде кем этәргеч булды? Э, концертларны инде ул теге дөресен әйткәндә, һәрбер җырчы инде үз концертын куярга хыяллана бит. Мин дә инде э, шушы хыял белән яшим, яшәдем. Э, без инде нәрсә әйтәсе килә, 1 мартта Минстар продюсерлык үзәге белән килешү төзедек. Һәм инде этәргеч менә Минстар продюсерлык үзәге бик тә теге зур трамплин дип әйтәсем килә, минем шушы иҗат юлына э, күп көч салды. Һәм без үземнең тәүге концертларымны эшләргә булдык. Ә, менә әле куйган булдымы әле концертыңны яки әле юкмы әле? Юк әле, менә беренче концерт, тәүге концертым инде бик тә каты үзебезчә инде тырышып әзерләнеп ятабыз. Инде барысы да Аллага шөкер яхшы булыр дип өметтә калабыз һәм чакырып калабыз. Әйдә, менә монда килгән килгән бераз гына реклама да булсын. Кайсы өлкәләрдә, кайсы төбәкләрдә куясыз концертларны, кайчан? Э, без инде башлыйбыз, Алла бирса, 4 декабрьдә ул Балтач районы, Татарстан. Э, һәм 5 декабрь Арчада була, Алла бирса, унысы Шәмәрдәдә. Һәм Һәм 13 декабрьдә Уникс концертлар залында Казанда. Әйе, барысын да көтеп каласың, димме? Барысын да, Алла бирса, көтеп калам. Килегез, э, минем инде тәүге концертыма, бик тә үзенчәлекле. Алла бирсә, шәп булачак. Э, әлегә менә карап торам, графигыгыз бик тыгыз түгел бит инде, димме? Теге башлап җибәрү сәбәпле бит инде, димме? Э, теге кайчан концерт, концерт графигы. Концерт менә кайчан теге аена теге 20 концерт куерлык көннәр кайчан булыр микән? Менә шуны сорамакчы идем. Э, Кайчан теге планлаштырасыз? Планда бар инде ул, дөресен әйткәндә, без инде декабрьдә куясы килгән, күбрәк концерт. Инде дөресен әйтергә кирәк, хәзер җырчылар күп һәм кайбер районнар, шәһәрләр алырга вакытлары юк һәм бик тә теге күп концертлар булгач инде алар инде әйтә, менә айдан шул гына, шул гына концерт куярга кирәк, әмма дә ләкин сезне ала алмыйбыз. Һәм менә январь айларына, январьдан инде безнең башлана концертлар, һәрбер айны майга тиклем алла бирсә концертлар булыр дип өметләнеп калабыз. Уңышлар телибез. Рәхмәт зур. Концертка килгәндә кемнәр кемнәр катнаша? Э, теге сценарийсын кем язды дип сорыйм инде, димме? Э, Үзегез? Үзебез инде менә утырып, э, үзебезнең команда белән, төркемебез белән утырып, уйлап, ничек эшләргә була. Ул бит әле ул теге концерт кына эшләү түгел, чыгып җырлау гына түгел, аның әле аннан тыш әле костюмы да кирәк, җырларын да тулысынча эшләп бетерә кирәк, реклама ягыннан да, Э, радио, телевидение без инде менә сценарий ягыннан да бит концертның ничек барышын еш уйларга кирәк, шуңа күрә без инде бергә шушы төркем белән үзебезнең Минстар продюсерлык үзәгендә эшләгән егетләр, кызлар белән утырып, э, шундый бер э, нәтиҗәгә килдек. Инде барысын да ачып бетми, концертта Алла бирсә. Сер булып калсын. Сер булып калсын, концертта күрерсез. Бүгенге көндә ничә җырың, ничә клибың бар үзеңнең репертуарыңда? Егермедән артык җырым бар. Әйтәсе килә, без э, мин, мин инде Минстар продюсерлык үзәге белән кул э, куйгач килешүгә без ярты ел эчендә 16-га җыр э, яздырдык һәм 4 клип төшердек. Бу инде миңа калса нидәдер булса, кечкенә булса да нәтиҗә. Шуңа күрә инде Ә гомумән алганда 20-дән артык җырым бар һәм 5-6 клибым бар. Ә, клипка килгәндә менә теге бик популяр булган клибыңа тукталасы килә инде, бәхетемне килә табасым. Ә, бу клипта бит инде синең шулай ук бу сорауны биргәннәр бардыр инде сиңа, әйме? Э, популяр блогер Василий Иванов төште. Менә аның белән ничек сөйләштегез? Теге үзе ризалаштымы? Э, теге беренче әйтүдә үк ризалаштымы Василий? Без инде Василий белән э, аралаша идек. Былай да теге хәзер бит телефон аша социаль челтәрләрдә аралашып була, язышып була, хәлләрне белешеп була. Шуңа күрә инде без аның белән аралаша идек. Һәм инде аңа шушындый тәкъдим ясагач, менә клип төшерәбез, сезне күрәсе килә иде дигән теләкне уяткач инде ул әлбәттә инде безгә әлбәттә менә минем дә теге килә алам, төшә алам дигән үзенең нәрсә әле теләге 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 уянды һәм без мин уйлыйм бик тә үзенчәлекле һәм яхшы клип килеп чыккандыр. Әйе, бөтен кеше шулай уйлыйдыр миңа калса. Айдар, хәзер бер кечкенә генә рубрикага тукталып узабыз. Димә, э, ул рубриканың кызыгы нәрсәдә? Мин сиңа хәзер сорау бирәм. Э, шушы сорауга җавапны син белсәң дә, дөрес итеп әйтсәң дә, синнән кабул ителми. Э, хәзер син берәр кешегә телефоныңнан шалтыратып, берәр танылган кешегә шалтыратып шул сорауны бирергә тиеш буласың. Ул инде дөрес җавапны әйтсә, аннан соң калганын әйтермен, яме? Ярар. Әзерме син? Әйе. Ярар. Ә, сорау мондый. Э, кайсы айда 28 көн бар? Юк, башта син Миңамы? үз- әй, син әйтеп кара. Февраль. Февраль дип уйлыйсың, димме? Әйе. Кайсы айда 28 көн бар? Февраль дип уйлыйсың. Кайсы айда 28 көн бар? Синең җавап февраль. Февраль. Минем дә җавап шундый булыр иде, әгәр дә мин теге беренче тапкыр миннән сорасалар, ә дөрес җавап бөтенесендә дә. Һәрбер айда 28 көн бар. Э, теге кайсы берсендә бит. Ну, аңлайсыңмы? Менә безнең декабрьдә дә 28 көн бар, февральдә дә 28 көн бар, майда да 28 бар. Һәрбер ай эчендә 28 көн бар бит инде. Ә, Менә мин бит тулысынча. Ие, ие, менә шуның белән шуның. Мин мин нигә февральдә, мин үзем 15 15 февральдә тудым. Һәм февраль аен беләм. Әй, сиңа якын алайса, улыймы? Әйдә, беләсеңме кемгә шалтыратабыз? Э, исеңә төшер, сиңа шулай ук шушы сорау белән без шалтыраткан идек. Рәдиф Зариф. Э, Рәдиф. Рәдиф ул, э, мин дөрес аңласам, ул юлда. Юлда? Әлеге вакытта име? Ул Казанга килә әле. Ә концертта була. Алло. Сәлам, Рәдиф. Сәлам, брат, сәлам. Тегесендә исеңдә миңа шалтыратып ниндәдер булса сорау биргән идең. Шоу-биз. Шоу-биз тапшыруында. Шоу-биз тапшыруында миңа шалтыратып сорау биргән идең. А, әйе, әйе. Менә мин дә сиңа шалтыратырга булдым. Э, кайсы айда 28 көн бар? Кайсы айда 28 көн бар? Ягъни дә февраль, по-моему, түгел. Эй, молодец. Ничә түгел. Икебез дә шул бер якта, бер якта йөрибез икән. Дөрес җавап әйтә ала. Дер, дер, дөрес җавабы, Дөрес. дөрес җавабын әйтимме? Әйт. Һәрбер айда да 28 көн бар. А? Һәрбер айда да 28 көн бар. Яра, син, син юлда бугай, ялгышмасам, историядә күргән идем. Рәдиф, әйдә, хәерле юллар, бүген концертта очрашырбыз, яме? Ай, рәхмәт, рәхмәт. Давай, пока. Ярай, рәхмәт, пока. Менә шундыйрак хәлләр. Менә әгәр дә дөрес җавап биргән булса, ул Әй, миңа нәрсә булыр? Бүләк була иде. Не, нәрсә? Бүләк була иде. Бүләккә истәлекле бүләк, ТНТВ каналыннан истәлекле бүләк. Ләкин кызганыч ки, бу булып чыкмады, Мин яме. күрмәдем дә сезнең бүләгегезне. Бүләк бит безнең яшеренгән шуңа күрә. Әйе. Дәвам итәбез алга таба. Әйдә. Җырлар турында сөйләшә башлаган идек. Үзеңнең җырлар язып караганың юкмы? Э, җырлар язып караган бар инде. Мин э, үз тормышымда бер җыр яздым. Ул инде теге нәрсә дип әйтим, э, эфирда булды. Телевидениедә булды. Нәрсә дип атала, ничек атала? Таныш юлдан барам дип атала ул җыр. Без инде ул җырны бик тә үзенчәлекле тавыш иясе, матур, чибәр кыз Гүлән Шакир белән башкарган идек. Э, шуңа күрә инде әле күптән җырлаган да юк. Э, дуэт җырланды да и булды шуның белән. Ә, гомумән нинди уен коралында уйныйсың? Бармы андыйлар менә теге шул шул нәкъ шушы уен коралы белән көй яза, көй язырлык? Мин инде теге э, беренче бит инде музыкаль мәктәптә укыдым. Аннары Уфа сәнгать училищесында Уфада тәмамладым. Аннары мәдәният һәм сәнгать университетын тәмамладым. Әлбәттә инде безнең фортепиано дигән пар бар. Мин бераз теге үземә распевкалар эшләгәндә, үземнең көйләрне, кайбер көйләрне инде уйнап җырлый алам. Фортепиано. Менә хәзер бераз гына иҗаттан ераграк китеп имә сорыйсы килә. Буш вакытында нәрсәләр белән шөгыльләнәсең? Мин менә беләм, сине волейболист икәнлегеңне, безнең хәтта бергә волейболда уйнаган бар исеңдә булса, әйме? Менә волейбол белән кызыксынасың бугай. Э, анда инде сине уйный белә дип чакырдылар. Уйный белмәгәнсең икән. Юк, юк, дөрес, теге, дөрес уйлаганнар икән. Э, тагын нәрсәләр белән кызыксынасың? Җырдан тыш, э, волейбол уйнарга яратам. Э, аннары мин йөзү буенча мастер кандидат ничек әйтәләр ул? КМС. КМС татарча ничек була? Спорт мастерлыгына кандидат. Мин бик тә йөзәргә яратам. Шушы спорт белән генә инде димәк, әгәр дә Айдар Рәкыйповны сәхнәдән тыш тагын спорт залда күреп була дип әйтәсең килә инде, димә? Бүгенге көндә мине күрергә мөмкин студиядә. Студиядә. Юлда инде без бүген күп йөрибез, чабабыз, монда тегендә инде концертка әзерләнәбез. Көненә 4 тапкыр без мин биюгә йөрим. Шуңа күрә әле биюгә йөри башладым. Бию залларында күрергә мөмкин. Шул. Әйе. Менә беләсеңме, чираттагы рубрикага хәзер тукталасы килә. Аннан шуннан чыгып сиңа сорау бирәм. Мәктәпне ничә ел элек тәмамладың? Мәктәпне тәмамладым 2007 елда. 2007 елда. Ничек укыдың мәктәптә? Рәкыйпов дип икелә дип әйтмиләр идеме? Әйтәләр инде. Әйтәләр идеме? Мин җегет кеше бит инде. Шук егет. Кызлар, кызлар гына бит ул язып теге. запятаясын, запятой теге дөрес җирдә булырга тиеш, монда шулай булырга тиеш, почерк матур булырга тиеш. Һәрбер э, инде урокка теге китапларны йөртергә кирәк. Тегесе монысы инде без инде мин дус җегет белән утырдым партада. Бер китапны икебезгә алып йөртә идек. Э, чиратлашып, бу ел бүген сорап киләсең булган. Әйдә, бездә дә шулай инде. Шуңа, ну, укыдым дип тырыштым инде үземчә. Менә хәзер теге ни өчен сорыйм, шушы мәктәп программасын тикшереп алырбыз. Яме, монда теге менә 5 сорау, бик авыр сораулар түгел алар. Онытылгандыр инде, әйдә. Теге әйткән саен әйтәм, әгәр дә мин бу э, сорауларны язмаган булсам, әзерләмәгән булсам, мин дә белмәгән булыр идем кайберәүләренә җавапны. Менә беренче сорау мондый. Э, җирнең ничә иярчене бар? Ничә уйлыйсың? Иярчен берәүдер бәлки. Һәм ул Ай. Ай, әйе, әлбәттә. Э, икенче сорау, токны нинди берәмлекләрдә үлчиләр? Токны? Токны. Нәрсәләрдә үлчиләр? Не, э... Вольт түгел. Вольт дип уйласаң. Шулай ук э, А хәрефенә башлана ул. Икенчесе М. Ампер. Амперларда үлчиләр, әйе, дөрес. Шулай, шулай. Ә менә теге телевизордан карап утырган, шул бит инде ул, шул бит инде дип уйлап утырасың, ә үзеңә биргәч шулай. Э, Марк Твенны беләсеңдер инде син? Марк Твен дигән язучыны. Юк. Марк Твен. Аның бик популяр бер әсәре. Әйе, Твен. Марк Твен. Аның э, бер популяр бер әсәре бар. Твен дип татарча әйтәсең. Твен, ә. Марк Твенның Твен. Твен дип әйтик инде, Иң бик популяр бер әсәре бар. Нинди әсәре? Белмим. Менә гомумән. Кемнеңдер маҗаралары ул менә. Син аны ишеткәнең бар, э, миңа калса. Айса үзем әйтәм, Том Сойерны ишеткәнең бармы? Том Сойер маҗаралары. Менә әгәр дә э, берәр кая сорасалар, Айдар, әйт әле, Марк Твенның иң популяр әсәре. Син инде хәзер шулай күкрәк киереп, Том Сойер маҗаралары диярсең, яме? Ярар, рәхмәт. Теге укыган кеше шикеллерәк, яме? 9-га 8-не тапкырлагач ничә була? 72. 72, әйе. Менә әйт әле, Айдар Рәхиповның иң зур хыялы нинди? Минем инде дөресен әйткәндә, кечкенәдән хыялланган идем. Теге үземнең тәүге концертларымны куерга, тамашачы белән аралашып, үземнең эчтәге булган э, хисләрне сөйләп, э, язылган җырларны җырлап, инде Аллага шөкер диясем килә. Шушы хыялым бүгенге көндә Әкренләп-әкренләп кенә тормышка ашып килә. Инде мин бик зур рәхмәтлемен. Әлбәттә, инде үземнең продюсерыма шушы хыялымны тормышка ашырырга мөмкинлек биргәне өчен. Икенче хыялым минем космоска очып карасы килә. Шулаймыни? Әй. Алайса алга таба бәл... Бу бит теге чынга ашы, ашырдай хыял. Бу э, хыяллар әлбәттә күп. Аллага шөкер, э, үземнең хыялларымны тормышка ашырып киләм, әкренләп булса да. Э, әмма дә ләкин бар шундый хыяллар, э, аңа озак барырга кирәк бит. Әйе. Теге шуңа күрә мин космоска очып карадым. Ну шулай да бу бит инде теге чынга ашарга мөмкин. Шуңа күрә бар тик уңышлар безгә сөйләрсең, яме космоста нәрсәләр бар икәнлеген. Бәлки шоубыз командасы белән бергә очырбыз, шунда репортаж төшерербез. Ансы күз күрер. Гомумән уңышлар. Э, менә хәзер теге кызлардан килгән сорау, мин бит инде сораулардан әзерләгәндә бер кайбер кешеләрдән сорыйм. Э, өйләнмисеңме әле дип сорауга куштылар сине. Өйләнмисеңме дип, бу инде теге бүгенге көндә бик актуаль сорау инде. Кая барсаң да э, сорыйлар, кайчан өйләнәсең, өйләнмәдеңме әле дип. Туганнар да инде борчыла, әйдә инде өйлән туйларда э, теге был туйларга барасы килә дип. Әниләр инде оныклар. Әй, шуңа күрә бүгенге көндә өйләнмәгән. Кайчан өйләнгәнемне әле әйтә алмыйм. Җомга көнне диген. Җомга көнне булачак инде ул, шуңа күрә ничәнче ел икәнен әйтә алмыйм. Амин, Ходай насыйп итер, Алла бирса инде өйләнергә дә насыйп булыр һәммәбезгә дә. Син өйләнмәгән бит? Юк. Шуңа күрә инде үзебезнең сөйгән ярларын табып, бәхетле тормыш итергә һәрберебезгә дә теләп калам. Амин, шулай булсын, амин. Беләсеңме, безнең шушы тапшыру кысаларында бар кечкенә генә челлендж. Э, безнең мәсәлән сиңа хәтле килгән кунагыбыз э, үзенең биремен биреп калдыра иде бу сиңа сиңа эләгә инде улыймы э, һәм инде үзеңә дә берәр бирем бирергә кирәк булачак алга таба без әле белмибез кем булачак безнең кунагыбыз ләкин шулай да менә безнең килгән әле генә шалтыраттык рәдиф килгән иде кунакка яшермим рәдифтән соң да кайбер кунаклар килде ләкин мөмкинчелек юк иде шушы аның биремен үтәргә ләкин без аны буш калдырмыйбыз менә сиңа эләкте бер сез бит инде дуслар рәдиф белән шулай бит аның биреме мондый иде әгәр дә хатын кыз булса сезнең кунагыгыз дип инде ул минем җыр астына минем җырыма биергә тиеш диде менә теге барча әле йөрәгем йөрәгем йөрәк әрнеп яна дигән җыр барча әле менә шушы җырга биергә тиеш диде әгәр дә егет кеше булса эшләсен ул отжимание диде. Проблема юк? Юк. Проблема юк. Ярар. Хәзер отжиманияне эшләрсең, име? Аңа хәле сөйлисе килә. Күп менә. Күп, әйдә булсын 10. Ну, ярар булсын. Әз инде ул. Әзме? Әз икәнен беләм, барыбер теге безнең бит барыбер вакыт та бара. Ә, вакыт. Әйе, без синең йөзне дә эшләвеңне нитмибез теге. Беләбез. Һәм хәзер алга таба кем киләсен белмибез. Синең биремең нинди булачак? Нишләргә тиеш ул кеше? Мин беренче сорау, киләсе кунак кайчан була? Киләсе атнага. Киләсе атнага. Мәсәлән, булсын, әйе. Әлеге төгәл теге датасын әйтеп булмый. Нишләргә тиеш? Әйдәгез, минем инде концерт булгач, мин кем булуына карамастан, үземнең тәүге концертымда 13 декабрьдә Уникс концертлар залында узачак концертыма чакырып калам аны. Тамашачы буларак. Тамашачы буларак. Тамашачы буларак. Яхшы. Шулмыни синең биремең? Әй, сәхнәгә чыгып, чәчәк бирсен. Чәчәкме, чәчәк түгелме, әйтсен менә. Колакка манда. Ә, мин шоу, мин шоу бездән дим. О, әйбәт, әйбәт. Кызыграк бит алай. Кызыграк? Әйе, әйе. Ә, әле үзең билет та бирсәң, вообще кызык була. Шул кешегә. Ә, юк, мин уйнап кына әйтәм. Мин бит чакыру дим. Ә, чакыру, ә, аңлашылды, яхшы. Ярый булыр. Андый очракта инде чәчәк тә чәчәк акчасын үзебез түләрбез алайса шул кешегә, яме? Сөйләштекме? Сөйләштек. Әйдә, менә барыгыз да күреп тора. Ярар. Шушы камерага карап, үзеңне яраткан тамашачыларыңа, фанатларыңа, барлык теге синең иҗатыңа битараф булмаган кешеләргә олы рәхмәтеңне белдерсәң була, концертларыңа чакырсаң була. Рәхим ит. Хөрмәтле минем яраткан тамашачым, беренчедән сезгә зур рәхмәт әйтәсем килә. Минем җырларыма, миңа битараф булмаганыгыз өчен, минем иҗатыма кызыксыну уятып, җырларымны тыңлаганыгыз өчен, инде киләчәктә дә менә шушы сәнгать юлында бергә-бергә матур итеп аралашып яшәсәк иде. Нәрсә әйтим? Амин, шулай булсын, әйе. Амин. Бергә яшик, аерым торыйк дигәндә, шуның белән тәмамлыйбыз, әйе. Ә, әйт, әйт, әйтеп узыйм инде. Әйт, әйт. Үземнең тәүге концертларыма һәммәгезне дә чакырып калам, инде әйтеп китәм. 4 декабрь Балтач, 5 Арча, 10 Шымардан һәм 13 декабрьдә Казанда Уникс концертлар залында үземнең тәүге концертларым булачак. Һәммәгезне дә көтеп калам, рәхим итегез. Әйе, менә шундый күтәренке кәефтә бүген синең белән саубуллашабыз. Айдар, рәхмәт килгәнеңә. Алга таба да уңышлар, иҗат чишмәң саекмасын. Һәм инде әйткәнеңчә, хәзер без синнән бары тик отжимание гына көтәбез инде. Отжиманиеме? Мин дә инде әйтәсем килә, менә TMTV продюсерлык үзәге дип әйтик, әйе, TMTV каналына сиңа мин инде тапшыруларны карап барам, бик тә үзенчәлекле, үзенчәлекле сораулар, тапшырулар алып барасың, киләчәктә дә тапшыруларың артканнан артсын, тамашачың киңәйсен. Алда көндә алдыңа куйган хыялларың, максатларың тормышка ашсын, чынга ашсын. Тагы да күрешергә Ходай насыйп булсын. Сиңа зур рәхмәт чакыруың өчен. Рәхмәт. Беләсеңме, бу теге ничек әле, мәсәлән, әбиләрне туган көне белән котлыйбыз икән, име, аларга бер бер теләк әйтәбез, әби туган көнең белән дип. Инде калган 78 теләкләрне аннары соң үзең әйтәләр теге. Менә бу да шуның шикелле булды. Сиңа теләкләр әйттек, син меңләтә кире кайтардың. Рәхмәт бик зур. Менә әйтеп узасы килә. Һәм бүген без Тихорецкая 26 адресы буенча урнашкан 32 нче складта булдык кунакта. Һәм аның каршысында Тумарис дигән кафе бар, шунда хәзер чәйләп утырабыз, әйме? Ә, сез дә килегез. Ә бүгенгә саубуллашабыз. Айдар, рәхмәт тагын бер кат килгәнеңә. Һәм инде ахырдан әйтәбез, шоу без, без йолдызлар турында барысын да беләбез. Ә хәзер Айдар Ракиповтан отжимание. Айдар, идән синеке дип әйттек тә инде. Уңышлар. Әйдә син отжимание ясаганда синең җырыңны мин җырлап торырга мөмкин. Любайын кайсысын әйтәсең? Әйдә, бәхетем килә, әйдә. Яратасым килә шашып, шашып, сөеләсем килә омтылып. Ничек әле? Бураннарда адашасым килә. Буран. Бары тик син, тик син. Оныттырып йөрәк ярасын. Синең белән бары. Синең белән. Бәхетемне килә. Табасам. Айдар Ракипов, менә. Булды, булды, монда 20 булды бугай инде. Бир бишне, молодец, молодец. Шулай дуслар, бүгенге тапшыруны төшерергә күп көчен керткән безнең дустыбыз Субхон Ахроровка да үзебезнең зур рәхмәтебезне белдерәбез. Аңа алга таба зур уңышлар телибез. Рәхмәт. Дуслар, шуның белән татар эстрадасының кайнар яңалыклары тәмам. Боларның барысын да сезгә мин, Ленар Гыйләҗев җиткердем. Шоу-без, без йолдызлар турында барысын да беләбез.